Саламатсыз мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Зиятуллина булырмын. Бүген безнең программада. Шыгырданда 7нче мәчет ачылды. Чуашстаннан Рамис Сафин. Әлеге Мөслимә мәчете тулы бер комплексын тәшкил итә. Мәчет белән янәшәдә генә тәһарәтхана һәм бәдрә булса, шулай ук Шыгырдан халкына төрле мәҗлесләр, Корбан гаетләрен, башка төрле дини мәҗлесләр уздыру өчен менә дигән кунак йортыда эшләнгән. Максат сәнгать һәм спортны берләштерү. Фәйзуллин йөзүләреннән безнең видео язма. Бу йөзү ярыш кына түгел. Нәкъ менә шушы чарага катнашкан кешеләрнең рухи бердәмлеге идеясы ята. Biz бар, biz шушындый biz булдырабыз төшенчәсенең бер чагылышы ул. Әрәкәй авылында яшәүче Байхужиннар гаиләсе белән таныштырырбыз. Мин Сылу тутайын яратам, Мәзиф картайын яратам, мин аларга булашам. Көтелмәгән кунак. Татарстан Яңа Гасыр каналы яңа татарча сериал тәкъдим итә. Бу менә хәзерге заман темасы бер-берен күрше белән аралашмау. Менә Каташ поселогында торалар инде булар. Күршеләр бер-берсен аралашмыйлар. Менә бер бабай килеп төшә дә авылдан бөтенсен дуслаштырып, туганлаштырып, аралаштырып, менә шундый матур-матур күренешләр монда. Тапшыруыбызны татар дөньясында булган кайбер вакыйгалардан башлыйбыз. Бу атнада Казан шәһәрендә 8нче Бөтен дөнья татар яшьләре форумы узачак. Әлеге чарада 30 чит илдән 60 Россия төбәгеннән һәм Татарстан районнарыннан барлыгы 1000 делегат катнашуы көтелә. Җыенда халкыбызның телен, мәдәниятен саклау һәм үстерү, яшь буынның милләтебезнең яшәешендә тоткан роле каралачак. 11 августта Башкортстанның Илеш районы Шәмәт авылында Татарстан Республикасының халык шагыйре Роберт Мөгаллим улы Миңнуллинның күркәм юбилее уңаеннан шигырь һәм җыр сабан туе үткәреләчәк. Анда билгеле татар, башкорт шагыйрьләре һәм җырчылары катнашачак. Килгән кунакларга шагыйрьнең яңа китаплары да бүләк ителәчәк. Узган елларда Тубыл шәһәренең күңел ачу үзәгендә җәйге моңнар музыка сәгате үтте. Үзәктә татар моңнары, йылдызлык, сандугач һәм Тубыл кызлары ансамбльләре чыгышлары, бию көйләре яңгырады. Кичәдә шулай ук Айдар Ниязов баянда татар көйләрен яңгыратты. Төп хәбәрләргә күчик. Шыгырдан Чуаштанда гына түгел, Әйдел буендагы борынгы татар авылларының берсе. Авылның беренче мәчетен моннан 235 ел элек салалар. Еллар узып, сала зурайып үсә төшкән саен, анда мәчетләр саны да арта барган. 19нчы гасырда биредә инде 9 Аллаһ йорты, 2 мәдрәсә булган. Бүген биредә 6 мәчет эшләп тора. Ә менә шушы көннәрдә Шыгырданда 7нче Мөслимә мәчет комплексын ачу бәйрәме булды. Аны төзетүнең барлык чыгымнарын да шушы авылда яшәүче эшмәкәр Мирсәет Күпкенов үз өстенә алган. Россиянең байтак төбәкләреннән килгән кунаклар катнашында узган бәйрәм мизгелләре үз хәбәрчебез Рамис Сафин репортажында. Гомер дигән нәрсә шул чаклыда тиз уза. Әле моннан нәкъ бер ел элек кенә Шыгырданлылар һәм бик күп санлы кунаклар әлеге мәчет манарасына ой кую тантанасына җыелган иде. Авылдагы 7нче мәчет 6000 кеше гомер итүче Шыгырданның башлыча яшь гаиләләр яши торган яңа урамында төзелгән. Авыл халкы бу урамны Рублевка дип йөртә. 2 катлы Мөслимә мәчетенең беренчесе хатын-кызлар өчен булса, икенчесе ирләргә бирелгән. Авыл читендәге әлеге 30 суты мәйданда мәчет кенә түгел, башка төрле биналарда урын алган. Әлеге Мөслимә мәчете тулы бер комплексын тәшкил итә. Мәчет белән янәшәдә генә тәһарәтхана һәм бәдрә булса, шулай ук Шыгырдан халкына төрле мәҗлесләр, Корбан гаетләрен, башка төрле дини мәҗлесләр уздыру өчен менә дигән кунак йортыда эшләнгән. Мәчет комплексының нәкъ уртасында Мин-Таһир исемендәге кыйы да бар. 9 метр тирәнлектәге әлеге кыйыдан шул кадәр дә салкын һәм тәмле шифалы су чыга. Әлеге мәчет комплексын төзүне шушы авылда яшәүче эшмәкәр Мирсәет Күпкенов башлап җибәрә. Моңа аның җитди сәбәбе дә була. Матур гына яшәгәндә 2 дистәдән артык гомер иткән хатыны авырып китә. Нәкъ менә шул чорда Мирсәет хатынын терелеп аякка басса мәчет салдырыр идем дип нәзер әйтә. Ләкин Мөслимә 3 баласын калдырып вафат була. Мәрхүмә Мөслимәнең гомер буе колхозда эшләп лаеклы ялга чыккан әнисе Минкамал апа 7 бала үстерә. Кызым тешләремә керә, әмма никтер сөйләшми генә ди, зур кайгы кичергән ана. Суга барган иде, 2 тиләк белән сусып катты. Матур гына киенгән иде, үгә су алып катты, кыйга сысып су алып катты, икәүшләй бер керде. Аннан соң инде әз генә күреп алам да, җыш күрә алмыйм да. Сөйләшми.
Сөйләшмей юк, сөйләшмей бер нәрсәдә. Мирсәет изге әманәтен тормышка ашырырга керешкәнче башта авыл картлары, әти-әниләре һәм туганнары белән киңәшә дә мәчеткә вакытсыз вафат булган хатыны Мөслимә исемен бирергә була. Башта уйладым, шу әлмәтет сала. Бу бик зур эш, булдырармы икән дип кайгырдым бик каты. Уңайсызландым. Аннан инде әнәй тырышам, буларга тәсәт киңәндем. Малайыма бик каты рәхмәт сүздем. Бик каты тәртипле, акыллы. Әнәне карый, аналарны кешегә дә булыша, бик әйбәт малайым. Алла кешеләрне бик киңәнәм. Аллаһ Тәгаләсе көч бирде, Аллаһка шөкер. Менә тиз арада җиңгәп чыгарды. Сөйләтимдә бөтен нәрсә Аллаһка Тәгаләнең көче. Бу мәчеттә бу мине кирә алмыйм, Аллаһка Тәгалә йөртә. Бөтен халыкка салган. Күрәсез, чын күңелдән ясалган. Капылда бие өтүде. Багат бугаштан инде 2-3 көннән соң уже киңелмә шулай бертилде. Бөтенде уже 3-нче көнне уже фундамент салдык. Фундамент аны күтәреп куйдык. Җизләренә кадәр. Мәчеткә исем кушуга һәр кеше үзенчә фикер йөртә. Ләкин исламда бу эшкә катгый таләп куелмый. Мин исем бирүдә андый куркыныч күрмим. Дирисенчә әйтәгә яхшылык та, менә без яманлыкны сөйлибез, яхшылык та игълан ителергә тиеш. Кемдер игелекле күрсәтеп мәчет төзегән икән, бу бит аның исемен бирү яхшылыкны тарату була. Менә бүген Хөсәйния мәдрәсәсе аны Хөсәйновлар төзеткән бит инде. Менә шуңа үрнәк алып бүген эшмәкәрләребез мәчетләр аякка бастыралар. Менә үтәр заманнар менә аныклар әйтерләр безнең бабай төзеткән дип. Халык телендә Рублевка дип йөртелүче әлеге яңа урамда моңа кадәр мәчет булмый. Шуңа күрә гомер-гомергә диндә булган әби бабайларның бала аныклары яшәүче әлеге яңа бистәдә мәчет төзү заман таләбендә була. Бик шатландык бу нигә мәчетләр ачылгастан Аллаһы йорты ачыла дип бик киңәндек, бик шатландык. Аллаһыдан ярдәм сорап башлый әле бу эшләрне, туры елга салу өчен кешеләрне Аллаһның нуры белән генә пакландырый күңелләрне. Җиналдык без Аллаһ йортына, һәр эшебез Аллаһ ризалыгы өчен булсын, һәр бер эшебез, хезмәтебез булсын Аллаһ хакына. Әйткәнебезчә, әлеге мәчет комплексы тулысы белән шушы авылда яшәүче 52 яшьлек эшмәкәр Мирсәет Күпкенов акчасына салынган. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип әйтә: "Мен бана мәсҗиден лилләһ, кем Аллаһ ризалыгы өчен мәчет салса, катнашса, бана Аллаһу ләһу бәйтен фил ахирah." Аллаһ субханаһу ва тааля бу кешегә җәннәттә сарай, бер йорт бүләк итәр. Шуңа күрә кем монда катнашты, Аллаһ алардан разый булсын. Әнисе, 5 бала анасы Миңзифа апа белдергәнчә, гаиләдә балалар сабый чактан ук дини тәрбия алган, хезмәттә дә бик тырыш булганнар. Эшне белмәйдек. Кем ните эшли? Кыз балам бар иде, үзем капыда киткәндә зуррак кыз балам бар иде. Ул сыйлар савып кетү куа иде. Бу малаем идән чыкса да идән дәшкәйде. Ишекне кабакларны итләп куя иде, кеше кермәсен дип. Киләсе елга кунакхана белән янәшәдә Мирсәет Ислам мәдәнияте музеенда качырга ниятли. Ул аның төзелешенә быелгы хаҗга барып кайтканнан соң керешергә уйлый. Хаҗга юллама путевканы аңа Мәскәү кунаклары бүгенге мәҗлестә бүләк иттеләр. Бәйрәм тантанасына читтәге авылдашлар гына түгел, илебезнең башка төбәкләреннән дә бик күп санда мөфтиләр һәм дин белгечләре дә чакырылы иде. Көннең икенче яртысында алар бары тик Шыгырданда гына узучы шәкертләр бәйрәмендә дә катнаштылар. Чувашстаннан Рамис Сафин, Татарлар. Орча районында Фәйзуллин йөзүләре үтте. Әлеге чара быел 40-нчы тапкыр уздырылды. Йөзүләрнең төп максаты сәнгать һәм спортны берләштерү. Әлеге чара суда йөзү ярышы булудан тыш, иҗади дусларның очрашу, аралашу урыны да. Бу хакта тулырак хәбәрчеләребез әзерләгән видео язмада. Фәйзуллин йөзүләре табигатькә чыгу, аралашу, сәнгать һәм спортны берләштерүче ярыш. Быел ул Орча районының 1972 елга кадәр яшәгән Кечкенә Өчилә авылында узды. Бу сала халык язучысы Гариф Афуновның туган җире. Хәзер аның урынында Ахун чишмәсе булдырылган. Кунакларны милли киемле кызлар Орча чәкчәге белән каршы алдылар. Рәсми сүзләрдә әйтелде. Килгән кунаклар арасында Гариф Афуновның кызы Наила Ахунова да бар иде. Бүген ул үзенең хатирәләрен барлый. Минем шундый синеше көн, менә без хәзер монда Кульянда, Казанбаш Кульянда, менә шундый һәйкәл куйдылар. Менә ул минем китабымда да бар. Менә шундый һәйкәл. Бу китабым кара күбәләк, Черная бабочка, ул әтигә, әнигә багышланган. Равил абый аның укучысы, аның дусты. Менә шулай гел дуслашып, менә әтиләр, әниләр китсә дә, без
шулай дус. И аның шақыруым мине килүем һәм язучыларның, журналистларның бүген бик синіш. Жылы рәхәт, гади мөхит монда. Казанда пылау, самаварда чәй кайнап тора. Килгән кунаклар тәмле ризыклардан авыз итеп, табигатькә сокланып, бәйге турында фикер алышалар. Татарстан Республикасы халык язучысы Рауль Файзуллин дуслар белән аралашудан да кадерлерәк әйбер юк дип ассызыклый. Тормыш матур бит. Тормыш матурлыгын күбрәк күрәсе килә, дуслар белән бергә. Чөнки хәзерге заманда аралашу инде бик тансык кешеләргә. Шуңа күрә монда мине фикердәшләр, мине аңлый торган, әдәбиятны ярата торган, татар телен ярата, татар әдәбиятын ярата торган, байтак кешеләр җыйналган, дуслар белән бер чырашу. Ул чырашу төрле булырга мөмкин. Кабинетларда булырга, залларда. Ләкин аны менә шу табигатьнең җәйнең бер матур вакытында кешеләрнең теге җиргә басып, һәм аларның күңелләрдә чистара шикелле. Мин инде теге суны яратам, кеше яшьтән бирле йөзәргә яратам. Ул минем табигый бер теләгем, халәтем. Инде дуслар белән бергә, туганнарым белән, улларым белән бергә йөзү инде үзе бер рәхәт бит инде. Яшәү билгесе бит. Бәйгедә катнашучылар арасында танылган галим Тәлгать Нәби улы Галиуллин да бар иде. Татар язучысы үзен төрле яктан ачып, халыкка, милләткә якын булырга тиеш дип саный ул. Татар язучысы өстәл артында бикерәеп утырырга тиеш түгел. Ул урамга чыгарга тиеш, йөрергә тиеш, далада булырга тиеш. Менә бу йөзүләр шуның бер хикмәте. Бу йөзү ярыш кына түгел, нәкъ менә шушы чарага катнашкан кешеләрнең рухи бердәмлеге идеясе ята. Без бар, без шушындый без булдырабыз төшенчәсенең бер чагылышы ул. Миңа калганда монда килгән кеше һәрберсе әлеге иҗади оешманың мәдәният, сәнгать өлкәсе белән кызыксынып яшәүчеләр арасында менә үзенең барлыгын сиздереп торган шәхесләр дим мин. Равил һәр вакытта үзенең оригиналлыгы белән башкалардан аерылып торды. Менә бу шулай ук йөзүләр дәиме оригинал бер шөгыль. Башкалар моны булдыра алмый. Равил менә аңарга хәзер инде 75 яшь тула. Шулай булуга карамастан ана нихәтле еракка йөзә ала улаймы. Әлеге йөзү ярышында төрле яшьтәге катнашучылар үз көчләрен сынады. Башка еллардан аермалы буларак, йөзү дистанциясе озынрак иде, әмма катнашучылар сынатмады. Бик күңел вакыйга. Монда эш нәтиҗәдә түгел, эш нидә, атмосферада, рухта, шундый мәгълүмат, бер белән аралашу. Һәм дә инде физик культура, алар берсе менә бер гармониядә барсы бергә. Ярыш нәтиҗәләре буенча финишка беренчеләрдән булып Саба егете килде. Исе белән 10 яшьтән шөгыльләнәм. Бик күңелле спорт, бик файдалы. Бию, җыр белән үрелеп барган йөзү ярышлары һәркемнең күңеленә хуш килде. Мондый мавыктыргыч һәм кабатланмас чаралар күбрәк булсын иде дигән теләктә калабыз. Роза Диатуллина, Динара Хәбибуллина, Татарлар, Орча. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Әрәкәй авылында яшәүче Байхужиннар гаиләсе белән таныштырырбыз. Мин Сылу тутайын яратам, Мәзиф картайын яратам, мин аларга булышам. Көтелмәгән кунак. Татарстан Яңа гасыр каналы яңа татарча сериал тәкъдим итә. Бу менә хәзерге заман темасы бер-берен күрше белән аралашмау. Менә Каташ поселогында торалар инде булар. Күршеләр бер-берсен аралашмыйлар. Менә бер бабай килеп төшә дә авылдан бөтенсен дуслаштырып, туганлаштырып, аралаштырып, менә шундый матур-матур күренешләрендә. Миңсылу һәм Нәзиф Байхужиннар Әрәкәй авылындагы иң хөрмәтле гаиләләрнең берсе. Алар бөтен татар дөньясына танылган Сәрдәрья ансамбльнең солистлары да әле. Күптән түгел Байхужиннар алтын туйларын билгеләп уздылар. Татарстаннан читтә яшәп тә халкыбызның йолаларын, мәдәниятен саклап гомер итүче гаиләдә кунакта үз хәбәрчеләребез булып кайтты.
Авыл кешесе җәй көне иртә, кич бакчада инде ул. Минсылу һәм Нәзиф Байхужиннарда искәрмә түгел. Җирләре күп, нәрсә кирәк шул үсә. Яшелчә, җиләк җимеш, су сибеп, кош-кортлардан саклап, уңышны җыеп алырга гына җитеш. Кечкенә ярдәмчеләре дә бар. Корт әти белән корт әнидә кунакта бик ошый ди Рузалина. Айруча эт белән уйнарга ярата икән. Мин Минсылу тутайын яратам, Нәзиф картайын яратам, мин аларга булышам. Әңгәмәбез өй эчендә дәвам итте. Геройларыбызның мәхәббәт тарихы да кызыксындырды безне. Күршеләр генә идек ди алар. У мине битекидән үк менә 4-5 класслардан ук уже минем орттан йөргән икән, мин аны белмәгәнмен. Мин алардан теге якка узып китеп йөри торган идем. Безнең өебез теге яктарак була торган иде. Моннан уздырмый мине. То корга ягытсынмы, то портфелемне алып ыргытсынмы. Менә шулай йөрүде. Бер кабат монда торагымны, башыман торак куеп йөри торган. Торагымны алып калды. Мин елыйм шу хәтле. Ни ул хәтле торак кирәк булгандыр, бу алып калды дип. У баксаң, мине шулай яратып йөргән ахыры. Наны куям белим. Минем белән сугышырга йөритеп көям ишу мин. Арта шуннан бирле без тошлашканыбыз юк, менә битегидән бирле шулай бергә. Мәктәпне тәмамлауга ук өйләнешәләр. Нәзиф хәрби хезмәткә киткәндә 2 айлык кечкенә кызыбыз бар иде инде ди Минсылу апа. У армиягә киткәч, мин оксасыз калдык инде. Әни дә пенсия алмыйм, мин Назифларда торып калдым инде. Әни баланы карый, мин эшкә йөрим. Балага 5 ай гына әле Лариса безгә менә. Мин эшкә йөри башладым. Шу заводка кайда эшлим. Шунда эшләдем. Җыю барасызмы? Җыю барабыз. Автобусларда усакта йөрмәде. Кыш көне чаңгы белән йөрим. Чаңгы белән китәм пруд аша турырак инде анда заводка сыгу. Шулай йөридем. Хәрби хезмәттә 2 ел булды. Аннан соң бер кайчанда аерылышмадык дип дәвам итте сүзен Минсылу апа. Нәзиф әфәнде күмә хуҗалыкта машина да йөртә, аннан җирле клубның директоры, соңрак урманчы итеп куела. Минсылу апа да Михайловскидагы алюминий заводыннан соң клубта китапханәче булып эшли. Һәр вакыт хезмәттә идек. Хуҗалыгыбыз да зур булды. Балалар да үстердек, туганнар белән дә аралашып, дус тату яшәдек ди алар. Әтием яктан Манысы әтием яктан, манысы инәем яктан. Без бик күп без. Аракайда барысы да түгел, яртысы аракайда, яртысы төрле якларда таралышканнар. Туганнары арасында Татарстан Яңа гасыр каналы тамашачыларына яхшы таныш Әрәкәй милли мәдәни үзәге эшчәнлеген уңышлы гына алып баручы ирле хатынлы Эльвира һәм Салават Губәевлар да бар. Яшь өйләнгән парларга келешке сайлыйлар бурындыга тейней. Менә шушындый Уралда шундый гореф-гадәт бар. Мин сайладым менә шушы Минсылу апа белән Назиф абыйны. Ул вакытталар яшь иде, минем яшьтәгеләр, мин бөтенләй яшь идем. Һәм инде менә 25 ел без бу гаилә белән бергә кайгыда да, шатлыкта да, бөтен тормышта бергә атлап килеп утырабыз. Сөенәбез шуңа. Алар безнең өчен маяк. Татарларда мул табыннар әзерләп кунаклар кабул итү матур бер гадәт. Байхужиннар өстәленең бизәге бүген Нәзиф абый тоткан кыздырылган елга балыгы иде. Инде бу гаилә белән дә саубулашыр мизгелләр якынлашты. Җыр белән узаттылар безне. Кызганыч безне яңгыр бүлдерде. Төшерү җайланмаларын җыйдык та саубуллаштык. Тик озакка түгел. Әрәкәй милли мәдәни үзәгендә яңа концерт сезоны ачылганга кадәр. Гөлия Садыйкова, Әлфия Габдишева, Татарлар, Свердлов өлкәсе.
Көтелмәгән кунак. Татарстан Яңа гасыр каналы шундый исемдәге яңа татарча телевизион сериал мелодрама төшерә башлады. Төп рольләрне Галиәскәр Камал театры артистлары башкара. Рамил Вәҗиев, Алсу Каюмова һәм башкалар. Режиссеры Нурания Җамали. Сүз уңаеннан бу аның 33-нче фильмы икән. Яңа сериалны төшерү процессын хәбәрчебез Ләсән Вафина да күзәтте. Татарстан Яңа гасыр каналының тамашачылары һәр яңа иҗат сезоныннан яңа тапшырулар, фильмнар көтә. Шуны истә тотып, сентябрь айына кызыклы күчтәнәч әзерләр 5 серияле фильм. Алло, Гөлназ, мин әле. Әле, син. Кышкы ашны ашадыңмы әле? Мында гаилә темасы, мында хәзерге көн, бу менә хәзерге заман темасы, бер-берен күрше белән аралашмау, менә Каташ поселогында торалар инде булар. Күршеләр бер-берсенә аралашмыйлар. Менә бер бабай килеп төшә дә авылдан, бөтенсен дуслаштырып, туганлаштырып, аралаштырып, менә шундый матур-матур күренешләр монда. Нәкъ бүгенге безнең заман, бүгенге көн. Төп рольләрдә халыкның яраткан артистлары Илдус Әхмәтҗанов, Дания Нуруллина, Фирая Акбарова һәм башкалар. Эстетик яктан күзләрне иркәләүче нәфис фильм килеп чыгарга тиеш. Алга таба планда матур интерьерлы йортлар, бакчалар төшерү. Минем тормыштагы ирем белән, Рамил Вәҗиев белән уйныйбыз, шулай ук ирле хатынны булып инде. Нәрсәсе төп героиняның Дания Нуруллина роленың кызын уйныйм инде мин. Менә шундый гадәти гаиләдә була торган шундый конфликтлар, ул конфликтларны ничек шишәргә, менә шундый тормышчан, бытовой дип әйтәс килә, шундый проблемалар. Әлбәттә, фильмда төшү, театрда уйнау белән бер түгел, камера артистлардан икенче төрле әзерлек сорый. Нурания Җамали белән без инде беренче генә тапкыр эшләмибез. Шуңа күрә күпмедер дәрәҗәдә тәҗрибә бар. Камера каршында, менә фильмда үзеңне ничек тотарга без бит инде театрда бөтенләй башкача уйныйбыз. Монда инде гел тормышчан Нурания апа әйтеп тора инде. Уйнамагыз, тормышчан эшләгез, кирәкми монда уйнарга дип. Әлбәттә, камерага ияләшергә кирәк, камера алдында башкача уйнарга туры килә, ул сәхнә түгел. Монда бөтен нәрсә якын. Шуңа күрә монда әлбәттә камера алдында уйнар өчен тәҗрибә кирәк. Тормышта да, фильмда да ирле хатынлы булуның үз уңай яклары бар икән. Алыс белән бергә утырып, өйдә әлбәттә рольләрне кабатлыйбыз, әзерләнәбез. Һәм бу сериал безнең тамашачыларыбызның иң яратып карый торган сериалларының берсе булыр дип өметләнәм. Гали дә, Вәли дә үз эшендә. Күп кичкенә бүлмәдә тулы бер төркем булып эшлиләр. Сызып куярга яраткан. Аннары монтажлагач булай сызам. Ресторанда суна, ресторанда утырады салтынчы. Фильмның кайбер өлешләре менә шушы ресторанда төшереләчәк. Әлеге матур урынның хуҗасы һәм шул ук вакытта фильмның продюсеры Рауля апа Шәйдуллина хәзер аның белән даралашып үтигәле. Рауля апа, димәк шушы фильм инде ул сезнең өчен беренче генә фильм түгел, шулай бит? Менә моннан ярты ел элек Үксезләр дигән фильм чыкты. Аны инде Нурания ханым Җамали бик яхшы төшереп, халыгын бик гаҗәп кабул итте. Без ул фильмны күрсәттек Мәскәүдә, аннан соң Теләшәдә, Аксубайда. Менә үзебезнең телебезнең исән-сау калуына файдам тисен дип шушы эшкә алынабыз иде. Без инде бик каты эшлибез. Менә монда полный команда бит инде, без бер команда эшлибез инде. Әйбәт кенә фильм чыгып килә. Мин шундый сөенәм. Милли төсмерләр, юмор, матур җырлар һәм бер тамчы моңсулык та салыначак фильмга. Көтелмәгән кунак сериалының чыру моментлары белән таныштыруыбызны алга таба да дәвам итәрбез. Син мине монда ызгышыр өчен чакырдың. Өйдәгесе генә җитмәгән дә. Ләйсән Вафина, Татарлар, Казан. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Иртәгә дә татарлар тапшыруын карарга онытмагыз. Сау булыгыз.